Коллегалар, мен сізні Mavavi PDF редактор деген программа белән таныштырмакчы булам. Көп вакыт бит инде эшләгән вакытта безгә PDF форматтагы документта бер-ике датаны гына яки анда подписны үзгәртергә туры килә. Шуның өчен безгә конвертировать итеп мәш килергә туры килә бит инде. Менә Mavavi PDF редактор деген программа бар. Аның белән без кирип PDF форматтагы документны редактировать итеп алабыз. Шулай PDF форматтагы презентациялар бар бит. Аларга үзебезнең данныйларны куеп тиз генә үзебезнекенә әйләндерә алабыз. Берничә PDF документтан кирәкмәгән страницаларны удалить итеп 3-4 PDF форматтагы документлардан берне ясый алабыз. Аннан соң инде кай вакытта мисал өчен мәктәптәге администрация өчен инде завуч директорга бит кай вакыттан бухгалтериядән хат килеп төшә, тиз генә подпись куеп, печать куеп, аларга кире җибәрергә. Бу программа белән беренче распечатка да ясап торырга кирәк түгел. Прямо бу документта печать та куеп була и подпись та куеп була. Менә мин сезгә шушы программа турында сөйләмәкче һәм ничек алар белән ул программа белән эшләп була. Хәзер сезгә ул программа белән эшләп күрсәтәм сезгә. Менә бу программаның минем иң яраткан функциясе менә бу редактировать функциясе. Хәзер карагыз әле. Мисал өчен, менә безнең документ бирелгәндә и кайсы вакытта уку җылы башлана да я устав яңаны принимать итәр и безнең сайттагы локаль актларны я датасын үзгәртергә туры килә, я инде печатьне үзгәртергә туры килә. Шуның өчен мин шул документны яңадан просто бу программа белән ачам и менә редактирование дигәнгә басып мин мәсәлән датаны үзгәртәм. Октябрь түгел мәсәлән. Үзгәртәм мин аны ноябрьгә. И хәзер безнең бит печать куеп бит инде киредән сканировать туры килә. Мин алай эшләп тормыйм. Менә изображениегә басам да минем алдан готовый подписләрем бар. Директорның подписе. Мин аны китерәм дә менә куям. Даталарын кирәк булса үзгәртәбез бит инде. Хәзер печать кирәк. Тагын изображениегә басам да минем готовый печать бар. Менә. Всё. И сохранитка басып перезаписать иттерәм дә мин аны. Хәзер менә документ готовый булды. Мин инде монда моторлыгын әзрәк зорлык кичкенә печатьне карыйм инде приблизительно. Оригиналда ничә харф киңлектә булган инде. Анысы инде сезнең эш. Дальше нәрсә кирәк? Мәсәлән, хәзер миңа сайтка куяр өчен бу безнең локальный акытның бит инде соңгы битенә дә тоже кирәк печать белән и пронумеровано куярга. Мин аны алдан хәзерләп куям. И объединить өлеше белән бу программаның шушы функциясе белән мин ул программаны берләштерәм. Ничек булды инде? Баштагы өлеше булды менә бу документ. Ахырына мисал өчен документлар ничә битләр бар? Кайберләре 5 битле, кайберләре 6 битле. Мин шушаны алдан хәзерләп куям да менә шушында документны. И объединитка басып мин файлларны выбирать итәм. Мисал өчен баштан менә бу документны, аннан соң шушы бит указать иткән менә бу документны моның янына куеп мин аларны объединитка басып берләштерәм. Менә шул гына. Менә бик яхшы иң яраткан өлеше шул. Аннан соң кай вакытта бухгалтериядән ПФХ-да тагы башка төрле документлар килә. Аларны бит инде конвертировать итәргә кирәк, и сайтка куярга кирәк.
я печат соғып жіберу керек. Менә Excel-ны рәхәтләнеп PDF-ка әйләндереп була. PDF-ка әйләндереп бит инде прямо шушында үзеңнең рабочий столыңда гына эшлисең. Баштан PDF-ка әйләндерәсең. Аннан соң бит инде печать подпись куеп кире бухгалтериягә җибәрәсең. 10 минут, 5 минут эчендә син моны эшли аласың. Менә шушындый функцияләр бик әйбәт. Тагын нәрсә бар монда? Менә конвертировать-ны карасак, нинди форматтагыларны без нинди форматка конвертировать итә алабыз. Үзегезнең фантазия теләсә кая кулланасыз. Объединить итә аласыз, әйтеп уздым бит инде. Яңа PDF документ ясый аласыз. Менә бу инде редактировать-ны инде бергә карап иттек. Менә шул. Бәясе бар, конечно, но күп эшне эшли. Мин моның белән инде менә ярты ел артык, бер елга якын кулландым. Теге локальный акытларны массовый рәвештә алыштырган вакытта бик җиңел булды бу. Уңышлар сезгә. Ссылка аста була. Инде печать белән подписен асарга икәне. Мин аста программа куям. Анарга да өйрәткән видео яздырмын, карарсыз. Хөрмәтле коллегалар, безгә хәзер кирәк була бит инде подпись и печать. Моның өчен чисто A4 битенә печать сугасыз. Аны телефоннан булса да фотога төшерәсез. И үзегезгә менә монда рабочий столга җибәрәсез инде. Мин менә хәзер нишәдем. Мин просто A4-гә ортасына куйдым подпись. Телефоннан фотога төшердем дә үземнең телефоннан гына Яндекс дискка җибәрдем. Сез инде почтага җибәрсәгез була, или ВКонтактега җибәрсәгез була. Нәкъ шулай печатьне дә эшлисез. Һәм YouTube'та мин куйган видеоның астында була ссылка. Менә шушындай PNG Maker программасына. Ул кичкенә генә программа, скачать итәсез. Мин сезгә аны аңлатам инде, ничек иттереп фонын юк итәргә бу печать белән подписьнең. Һәм безгә әзер подпись и печать ничек калдырга икәнен мин сезгә экранга аңлатып үтәм хәзер. Безгә бит инде бу документтан фоннарны юк итәргә туры килә. Һәм безнең бу фото 250-гә 250 пиксель булырга тиеш. Моның өчен мин изменить һәм point-ны выбирать итәм. Һәм баштан кирәкмәгән өлешләрен кисеп алам. Баштан кереп инде свойствосына карап, аның фотоның размерын карасагыз да ярый иде. Менә свойствосына карыйбыз да, аның размеры безнең бит инде карагыз әле монда 3264-кә 2448. Бигрәк зур бит инде. Безгә шуның өчен әнә кисеп алырга туры килә. Мин басам моннан да. Һәм сохраниткә. Үзегез куеп инде размерын куеп сразу монда ясасагыз да була. Анда пропорция белән сәгез алай да була. Һәм сохраниткә басабыз. Телефоннан килгән ул бит инде безнең JPG форматында, безгә PNG-га әйләндерергә кирәк. Мин моның өчен ачам бу фотобызны Paint белән. Әле менә фотографиям борылганда мин аны повернуть влевого басып брам. Аннан соң басып инде сохранить как и PNG форматында сохранить мин аны. Бу өлешендә эшләргә кирәк. Аннан соң нигә кереп сез бит инде видео астыннан программаны скачать иттегез, анда ссылка бар иде. PNG Maker дигәнне шуны ачып җибәрәбез. PNG-га булган, PNG форматында булган документны ачып эләктерәбез дә ачабыз аны. Аннан соң инде менә
преобразовать басабыз да шушы ползунуклар белән менә моннан кырыйдан чыга башлады. Менә мин бөтен элешен алып ыргыттым. Менә үзгәренчик. Диккәтен внимательно карыйбыз. Аннан соң инде сохранитка басып, үзебезгә мисал өчен сохранить итеп куям моны. Менә шул. Нәкъ шулай печатьне дә порядогынча булайны печатьне A4-га печать сугасыз. Аны paint аша 250-ге 250 пиксельгә калдырып баштан хәзерләп куясыз. И PNG Maker программасы белән җибәреп, менә шушы ползунуклар белән преобразовать-ка басабыз, ползунуклар белән күчереп, үзебезгә кирәкле рәвештә ясыйбыз да һәм сохранить итеп кирәклеге урынга куябыз. Менә шул.